Салкын кыш айларында янгын чыгуу очраклары артуу себепле Зей күзетчилик хезмәте куркынычсызлык кагыйдәләрен төгәл үтәүне таләп итә. Ел башыннан районда 6 янгын очрагы теркәлә. Үлүчеләр юк, әмма 3 кеше зыян күрә, арада балалар да бар. Данная ситуация вызывает обеспокоенность, так как основными причинами возникновения пожаров является нарушение требований пожарной безопасности в быту. Объектами пожаров в 4 случаях у нас явились частные бани и надворные постройки. И 2 случая, это вот 2 последних пожара, у нас сгорели частные жилые дома. Хәзер янгын чыгу куркынычы көчәйгән вакыт, көннәр салкын булганда торак йортларда бу чорда электр җылыткычларын, мичләрен куллануу арта. Янгыннарны кисәтү максатыннан фатирларга куркыныч булуны искәртүче датчиклар куярга киңәш итәләр. Руководством Заинского муниципального района также проводится большая работа в этом направлении. В декабре 2021 года была произведена закупка около 2000 извещателей, которые будут установлены также в так называемой группы риска, то есть, опять-таки, это многодетные семьи, одинокие престарелые граждане. Принцип его работы заключается в том, что при изменении свойств окружающей среды, да, например, в комнате, то есть при задымлении в первую очередь, данное устройство издает громкий протяжный звук. Татарстанда янгын чыгу куркынычын хәбәр итүче датчиклар куеп, якташларыңны бәладән саклап кал акциясе игълан ителде. Аңа Зәйнең шактый оешмалары кушылды. Бәла беркемгә дә сорап килми, әмма янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен төгәл үтәгәндә генә бәла каза читләтеп үтәр дип ышанасы килә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.